Баланлым бәллүр бишегім баланла олана келушілеріне қазір шунды язу қаршы ала. Әлігі сталына тамырлары білен шуша ауылдан болған Алгиз Құрбанов ясатқан. Яшік еллар шунда өтті. Бүгін күнде шушы Харчақ ауылының сабан туйлары изгі жымға күнлерінде қайтып шуша ауылда изгі іштер ішлейбіз. Баланны енді Мүслим районы менің үшін екінші туған яғым деп шөттім мен аны. Озынақай біріншісі, екіншісі Мүслим районы. Алгизның әнесі Тәслима апа баланлы қызы. Уларының яхшыданы шықса, ана яшәрәде Тәслима апа. Ул Алгизны баланлылар шыннан да бар яхшы яқтан гына телгә ала. Жерлектә эшчәнлекне җәелдергәндә үзем генә булмау, кырыемда теләктәшлек күрсәтеп, ярдәм итеп, бергә эшләгән кешеләр булу белән бик бәхетлемен. Авылыбыз оногы Алгиз Фәритовичның ныклы ярдәмен тоеп, аның инициативасы белән башкарылган бик күп эшләребез бар. Алгиз Құрбанов ярдәме белән җиңүнең 75 еллыгына 75тән артык агач утыртканнар. Шыршы, нарат үсентеләрен Алгиз үзе алып кайткан. Агачлар мәчет, зират, һәйкәл территориясына утыртылган. Шушындай яганачлары булганда, аларга сөйинеп яшәргә генә ясыны. Құрбановларга да бик зур рәхмәт. Мин алар белән хәзер бер шәһәрдә яшим. Ознакай шәһәрендә аларның тоже мактап кына торалар, газеталарга, телевидениягә төшереп, спонсорлар шундай үз чын күңелләреннән эшләгәннәре күренеп тора. Алар теге оҗмакка дип тә түгел, тәм табып эшләр үзләренең эшеннән. Һәм шушы аларның эше шушы үзләре белән генә бетмәсен, аларга ияреп башка спонсорлар да килсеннәр авылыма. 17-нче гасыр ахыры, 18-нче гасыр башларында безнең авылыбыз тирәсенә шукындыру дулкыннарының берсендә китереп утыртыла Макар дигән бер кеше. Күпмедер яшәгәннән соң Татаршуган авылыннан 7 семьяны күчереп утырталар шушы Макар кырына. Зур баланлык территориясе бар. Алар шушы балан агачларын төпләп, алар утырып яшәп киткәннәр шушында баланлы инеше һәм чишмәләре буенда. Баланлы мәчетенә минбәр ясатучы да Алгиз Құрбанов. Аның ярдәме белән мәчетнең бер бүлмәсе дә ремонтланган. Узган ел игелекле эшмәкәр Коръән Кәримне яттан һәм тегәлү күбәйгесе дә үткәрде. Хәйрия ярминкәсе дә аның ярдәме белән оештырылды. Авыл халкы молодцы, бу ел бик күп эш эшләнде. Авыл зияратына, мәчет буйларына агачлар утырттык, өмәләр ясадык. Һәрбер кеше үз авылын, үзенең туган җирен танып, эш итеп чыгарга тиеш. Алгиз кебек ярдәмчеләр булганда эшләргә була ди баланлы авыл җирлеге башлыгы Илүсә Исламова. Туган җирнең кадерен белүче игелекле затлар күбрәк булсын иде. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.